Киләчәккә йөз тотып дип исемләнгән бәйгенең икенче йомгаклау туры узачак. Хәерле көн, исәнмесез, килгән кунаклар, укытучылар һәм катнашучылар! Сезне үзебезнең уку йортында күрүебезгә без бик шатбыз! Туган илем диеп сүз башлыймын, Туган илем, Татарстаным. Аны зурлап тик бер сүз әйткәндә Әйләнәмен сайрар кошка мин. Назлый аны иртән искән җилләр, Шәһәремне кояш сәламли. Әкрен генә яуган яңгырлар да Минзәләмне коча, иркәли. Һәр көн саен хәерле көн телим, Аяз көннәр телим илемә. Биек күкләр телим бөркетләргә Һәм иминлек телим илемә. Хәерле көн димен һәр бөркеткә, Кояшлы көн телим гөлләргә. Сөйкемлелек телим яшь кызларга Һәм сабырлык телим ирләргә. 2021 нче ел, белгәнегезчә, Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шушы ел кысасында бездә, районыбызда да, республикада бик күп матур бәйрәмнәр, чаралар үткәрелде. Ә бүгенгесе безнең техникумда үтәсе бәйрәм, шушы чынлап та сез тагын бер кат үзегезнең талантыгызны үзебезнең татар телендә аралашып күрсәтеп, тагын бер кат бәйрәм рәвешендә үткәрерсез дип ышанып калабыз. Безнең бу чарада катнашты 11 команда чыкты икенче турга. Сигез команда бүген монда үзләренең көчләрен күрсәтәчәкләр. Сезнең барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Бәйрәм рәвешендә үтәр дип ышанып калам бу чараны. 1921-1922 елларда Идел буенда булып узган ачлык галәмәте Адәмнәр повестенда яктыртыла. Бу әсәрнең авторы кем? Бераз уйлыйбыз. Биш, дүрт, өч, ике, бер, ноль. Сорау җавап бармы? Юк. Вариант бармы? Юк. Әйдәгез, алайса без залга мөрәҗәгать итик. Нижний Түбән Кама педагогия көллияте. Галимҗан Ибраһимов. Галимҗан Ибраһимов. Дөрес. Унынчы сорау. Бөек Ватан сугышында иң күп поэма иҗат итүчене һәм аның өч поэмасын атагыз. Муса Җәлилдер инде. Аның беренчесе Ана бәйрәме. Әйме? Вәхшәт һәм Хәдичә ул Хәдичә Бүреләр. Бүреләр дисез, әйеме? Вәхшәт, ана, ана бәйрәме, бүреләр дисез. Җавап. Иң күп поэма иҗат итүче, иң күп поэма ул инде безнең Фатих Кәрим. Монда берничә поэмасыннан өзек, Кыңгыраулы яшел гармун, Партизан хатыны, Үлем уены. Өстәүчеләр бармы тагын, юкмы? Җидене алабыз. Телгә алынган сугыш чоры әдипләренең кайсылары фронтта булмый? Фатих Кәрим, Нур Баян, Таҗи Гыйззәт, Габдрахман Әбсәләмов, Гадел Кутуй, Гомәр Баширов. Димәк, әлеге телгә алынган Фатих Кәрим, Нур Баян, Таҗи Гыйззәт, Габдрахман Әбсәләмов, Гадел Кутуй, Гомәр Башировларның кайсылары Бөек Ватан сугышында фронтта булмый? Вакыт бетте. Әйдәгез. Габдрахман Әбсәләмов. Габдрахман Әбсәләмов. Алтынчы номер. Сорауны ачабыз. Татар очучы хатын-кызларының Ватан сугышындагы батырлыкларын гәүдәләндергән әсәр ничек атала һәм аның авторын атагыз? 15. 15. Бибиевлар, әйткән идең, Гөлләр инде яфрак яралар поэзия үрнәкләренең авторлары кемнәр микән? Гөлләр инде яфрак яралар. Вакыт бетте. Әйе. 20. Җомга көн кич белән, Әтәч менгән читәнгә повестьлары өчен бу язучы 1983 нче елда Тукай премиясе лауреаты була. Сүз кем турында бара? Әтәч менгән читәнгә, Җомга көн кич белән. Күтәрегез кулларыгызны, белсәгез, командалар. Әйдәгез, әй. Роберт Миңнуллин диләр. Бу юлы әйдәгез Казан төзелеш көллиятеннән сорыйк. Мөхәммәт Мәһдиев. Мөхәммәт Мәһдиев диделәр. Мөхәммәт Мәһдиев. Аяз Гыйләҗев. Аяз Гыйләҗев ди Чистай күп профильле көллияте. Билгеле, бу матур повестьларның авторы Аяз Гыйләҗев. Мин инде сезгә укырга тәкъдим итәр идем бу әсәрләрне. Чистай күп профильле көллият. Нинди сорау? Ничәнче? 9. 9. Ватан сугышы темасын яктырткан Газинур, Алтын йолдыз, Мәңгелек кеше проза үрнәкләренең авторы. Басып әйтегез әле. Габдрахман Әбсәләмов. Әй, матур җөмләләр төзеп әйтсәгез, тагын да күңеллерәк булыр иде. Габдрахман Әбсәләмов. Билгеле. Дөрес җавап Габдрахман Әбсәләмов. 14нче сорау. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренә хөкем карары тормышка ашырылган ел хотя бы һәм көн монда. 1944 елның 25 августы. Уйламаган идем җавап бирделәр дип. Рәхмәт. Ничәнчене? 11. 11 булмадымы? Юк. Ага. 11. Сугыш темасын яктырткан бала, ана һәм кыз, ялгыз ана, ялгыз каз бер генә сәгатькә хикәяләренең авторы. Мәктәп программасыннан укыган укыдыгыз инде. Әмирхан Еники. Молодцы, молодцы, молодцы. Күңелгә җылы кереп китте, бераз. Шундыйсын әйтәм. Татар әдәбиятында тарихи теманы яктырткан әсәрләр аерым урын биләп тора. Түбәндә саналган тарихи әсәрләрнең авторын атагыз. Кубрат хан, Атилла, Атилла, Сөембикә ханбикә һәм Иван Грозный, Шайтан каласы 18. Э, алышкан менә болай булган иде, алайсаймы? Сорау булмады. Сорау булмады. Дөрес булсын. Нәрсә? Сез әле, конечно, беренче курслар әдәбият өйрәнмибез. Бармы җавап? Юкмы? Юкмы? Бармы җавап? Юкмы ни, Минзәлә укучылары? Әдәбият өйрәнмибез дип әйтсәк инде. Әйдәгез, Түбән Кама педагогия көллияте, сез инде тел белгечләре, укытучылар. Мөсәгыйть Хәбибуллин. Мөсәгыйть Хәбибуллин диләр. Дөрес. Тарихи романнар авторы безнең Мөсәгыйть Хәбибуллин. Шулай ук укырга тәкъдим итәм. Яхшы, икенче сорау. Бу шагыйрь хәзерге Аксубай районы Иске Кармәт авылында 1900 нче елда дөньяга килә. Сүз кем турында бара? Кычкырып. Хәсән Туфан. Хәсән Туфан, молодцы. Әлеге каләм ияләренең кайсылары Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы Герое исеменә лаек булды, Фатих Кәрим, Нур Баян, Нәби Дәүли, Муса Җәлил, Абдулла Алиш. Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Нур Баян, Нәби Дәүли. Дүртне син әйтәсең. Әйдә, мин алайса дүрттән икесен калдырмыйм. Муса Җәлил, Абдулла Алиш. Ярар, Муса Җәлил, Абдулла Алиш диләр. Бармы бүтән төзәтүләр? Бармы? Минзәлә укучылар, әйдәгез әле. Нур Баян, Муса Җәлил. Муса Җәлил һәм Нур Баян. Димәк, яртысы дөрес. Әйме? Җавапны Нур Баян, Муса Җәлил, алар Советлар Союзы Герое исеменә лаек булган бөек шәхесләр безнең. Ни, сорауны сайлыйбыз. 9. Гасыр башында татарларда яңача, җәдитчә укыту максатыннан ачылган мәктәп-мәдрәсәләрнең берничәсен атагыз. Яңача укыту. Ә ничек инде ул яңача? Яңача, димәк, яңа төрле фәннәр, математика, география, биология кебек яңа фәннәр укытыла башлый мәктәпләрдә. Элек бит инде дини генә Дини, укыткан кадимчә булганнар, ә укытканнар. анда уже Европадан фән алып килгән булганнар инде. Җәдитчә дип әйтәбез, яңача. Дини генә планда түгел. Фән нигезендә укыта башлаганнар. Теология. Диләр Наиловна, булды, вакыт үтте. Җавап бармы, кызлар? Берәрсен булса да. Казанда урнашкан. Юк әйме җавап. Районнарда. Бик минем бер Нижнекамский гына күтәрәмен исән. Казан укытучылар әйтмибез бер нәрсә дә, абсолютно, абсолютно да әйтмибез, җавап бирмибез. Әйдәгез инде дөрес булсын. Башка төбәк. Так, Минзәлә әйдә әйтеп карагыз әле. Госмания, Мөхәммәдия. Ничек? Госмания. Госмания, Госмания. Мөхәммәдия һәм Галия. Галия мәдрәсәләре. Өстисезме тагын? Бармы өстәүчеләр? Әйе. Рәсүлия мәдрәсәсе. Рәсүлия мәдрәсәсе диләр. Бармы тагын? Әйдәгез, ачыйк җавапны. Иң ни? Менә бу. Ишбулдиев. Иж-Бубый Әгерҗе районында урнашкан, дөрес әйтәсез. Димәк, инде Мөхәммәдия, Иж-Бубый, Хөсәения, Госмания, Галия һәм башкалар дидем, менә әйттеләр алар, димәк. Ә 39 елда нинди алфавитка күчәләр алайса? Кириллица. Молодец. Ну, ничәнче елда керде микән? Әз генә. Итеп дөрес. 27. 27-нче. Әйдәгез, ачык әле. 27, дөрес, молодцы, молодцы. Болгар диләр. Җавапны карыйк әле. Дөрес, молодцы. Молодцы. Әтнә авыл хуҗалыгы техникумы. Укытучылар, зинһар өчен җавап бирмәгез, ярыймы? Хата итмәгез. Казан ханлыгының оешу елы, атлау узган. Юк. Әйе, әйттеләр, 1438 диделәр. Молодцы. Шулай түгел. Шулай түгел. Әтнәләр. 922. Җавап 922 ел, димәк, официаль булды безнең Болгар дәүләте ислам дине кабул ителгән ел санала. Рәхмәт, егетләр, истә калдырып. Җавап техникумы. Ничәнче, Әтнә? 13. Бөтендөнья татар һәм у катлаулысы. Бөтендөнья татар конгрессы эшчәнлегенең төп максатлары нидән гыйбарәт дип уйлыйсыз? Уйлагыз әле, фикер йөртегез әле. Фикерегезне җыйнап, нинди максаттан оештырылган? Телне саклап калу диләр. Яхшы. Дөньядагы татарларны бергә туплап тору, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне үстерү. Молодцы. Җавапны күрсәтик ассоциацион. Әйе, мин монда инде җавап монда берничә генә, димәк, функциясе башкарган эше күрсәтелгән телне саклау, гореф-гадәтләрне саклау, мәдәниятне тапшыру. Сүз дә юк. Молодцы. Матур җавап. 2020 елның елда татар теле өчен бик авыр вакыт, ел булды. Российская Федерация прокуратурасы мәктәпләрне өстен аска китерде. Татар телен укытучы буенча укытуы буенча мәктәпләрдә бик күп үзгәрешләр кертелде. Кайбер кешеләр, нигә миңа татар теле, нәрсә бирә татар теле, бөтен җирдә рус теле кирәк дип сөйлиләр. Без тиешле рәвешчә файдалана алабызмы? Аны даими рәвештә баета, үстерә барабызмы? Бүгенге көн өчен бу бик әһәмиятле, актуаль сорау. Укучылар, тел милләтнең сөлгесе ул, төшенчәсен сез ничек аңлыйсыз? Аңлатыгызчы. Телебез төрле сәбәпләр аркасында шактый нык бозыла. Күпмедер дәрәҗәдә табигыйлыгын югалта, чүпләнә. Татар теленең күп сүзләре була торып та, кирәксезгә рус сүзләре куллану очраклары мине бик борчый. Әлбәттә, бу туган телне бозуга китерә. Мәсәлән, һөнәр урынына профессия, специалист, өлкә урынына сфера дип дип сөйләшәбез. Ягъни сөйләмгә татар сүзләре кыстырып сөйләшү дә телне бик боза, кешене милли яктан ямьсезли. Татар, туган телебезнең чисталыгын саклыйк. Бик дөрес. Мине элмә такталардагы хаталар бик борчый. Алар татар теленең төзек булуын күрсәтүче билгеләре дип саныйм. Башка милләт кешеләре дә элмә такталардагы сүзләр ярдәмендә татар телен өйрәнә ала бит. Димәк, алар кагыйдәләргә яраклаштырып язылырга таләпле. Сүз хаклы, тел сөйләмдә һәм язма сөйләмдә төгәл булырга тиеш. Димәк, без тел кагыйдәләрен белергә бурычлы. Тел, уйлауның коралы, уйның калыбы. Фикерләремне Тәрҗеманның шигыре белән төгәллисем килә. Туган тел ул бездән соң да яшәр өчен туган тел, бүгенгедән киләчәккә дәшәр өчен туган тел. Тел, ананың балага биргән иң зур бүләге. Кешегә нәселнең, халыкның асыл сыйфатларын ана бирә. Телне белмәү, аеруча туган телеңне, бүгенге көндә иң зур кимчелек. Теләгән кеше өйрәнә дә, сөйләшә дә, файдалана да ала бит. Килешәсезме сез минем белән? Безнең туган телебез, татар теле. Ул зур тарихлы, иң иң бай телләрнең берсе. Ана телен халкым теле. Сөйлим шул телем белән. Сөйләм башына әни дип әйтелгән көнем белән. Шушы сүз белән башына баланың яңа көне. Шуңадыр аны олылап әйтәләр, ана теле. Бар халыкның үз теле бар, үз иманы, үз дине. Туган телеңне белмәсәң, татар димәсләр сине. Син югалтма, татар, үз кыйблаңны. Кычкырып әйт, татар, үз сүзеңне. Егетләр, тел милләтнең көзгесе диләр. Сез ничек уйлыйсыз, бу чыннан да шулаймы? Килешәсезме? Әллә инде сез башка фикердәме? Әлбәттә килешәбез, башкача булырга да мөмкин түгел. Без моның шулай булуын хәзер сиңа исбатлап та китәрбез. Тел буыннардан буыннарга күчкән иң кадерле нәрсә ул. Кеше туу белән иң беренче сүзләрен ана телендә ишетә, ана телендә дөнья белән таныша, анасының үзенә карата булган назын, мәхәббәтен туган телендә татый. Тел аша без үзебез дә холкыбызга хас бул холкыбызга гына хас булган сыйфатларны кадерлибез, яхшыдан начарны аерырга өйрәнәбез. Юкка гына халкыбыз иң татлы тел, туган тел, анам сөйли торган тел, дип әйтмәгән. Тел, халыкның бөтен яшәү дәверендә тапкан иң кадерле зиһен байлыгы. Халыкның үткәне, бөек тарихы, бүгенгесе, киләчәге, гореф-гадәтләре, кешене шәхес итүче сыйфатлары аның телендә саклана. Тел аша зиһенгә үтеп керә. Әгәр син үз телеңне белмисең икән, үз халкыңның мәдәниятен, аның рухи байлыгын үзләштерә алмыйсың. Безнең телебез бик моңлы тел. Борынгы татар җырларын тыңлаганда, моң безнең күңелләребезне айкап, тирән уйларга, кичерешләргә сала. Шушы моң халыкның хәтер хәтер кулларына кагыла да, үткәннәрне бүгенге белән тоташтыра. Күп акыл ияләре, галимнәр, язучылар тел турында төрле фикерләр әйтеп калдырганнар. Татар язучысы Гомәр Баширов телебезне өзлексез үсә, үзгәрә торган күңел хәзинәсе дип саный. Тел ул, халыкның казанышы, һөнәрче, кулинарчы, кешеләрнең күп гасырлар иҗат җимеше, дип язды Юсупов. Сез бик дөрес әйттегез, егетләр. Матур итеп сөйләшә белгән кеше матур итеп уйлый белә. Матур итеп уйлый белгән кеше матур эшләргә омтыла. Туган телендә чиста, дөрес итеп сөйләшкән кеше һәркемне сокландыра. Ә үз телен сакламаган кешедән сорыйсы иде, Телсез кем соң син? Хәтерсез таш, халыксыз, тарихсыз, язусыз һәм язмышсыз. Туган тел һәркем өчен дә кадерле булган байлык. Аны югалтсак, тамырларыбыз өзелә дигән сүз. Димәк, халык буларак юкка чыгу куркынычы яный безгә. Татар теле, бай тел, камил тел. Ул Тукайлар, Җәлилләр теле. Шуңа да күрә безнең хакыбыз юк аны югалтырга. Телебез яшәтсә, милләтебез яшәр. Дуслар, телебезне саклап буыннан буынга күчерү безнең кулда. Киләчәкне үзебез тудырабыз. Иң мөһиме, теләк һәм гамәлләр булсын. Буыннардан буыннарга күчеп килгән анам теле. Син булганга, газизләрдән газиз туган телем, без дә тере. Беркемгә дә сер түгел, билгеле, бүгенге көндә туган телебезнең аксавы сизелә. Шуның өчен мин бик борчылам, җан атам. Ирексездән минем күңелемдә иҗат уты кабынды. Хәзер мин сезгә туган телебезгә багышлап, үземнең иҗат иткән шигыремне сөйләп китәм. Рәхим итеп тыңлагыз. Туган телем, татар телем минем, изгеләрдән изге, матур тел. Бай тарихлы, олы мирас булган, бабайлардан калган гүзәл тел. Туган телем, иркә гөлем минем, саклангансың күпме газаптан. Язмыш бабайларны ничә тапкыр сугып төшергән бит аяктан. Дошман безне чукындырмакчы да булган, йөрәкләргә уклар кадаган. Иман йорты мәчетләребезне, Коръән китапларын талаган. Ләкин халкым сабыр булган минем, сынмаган ул, сыгылмаган да. Кача-кача уразасын тоткан, амин әйткән табын артында. Әй, телкәем, синең үткән еллар сокланырлык олы хәзинә. Шул хакларда әгәр уйлап куйсам, Күзләремә яшьләр күренә. Шундый авыр вакытлардан бирле сакланыплар безгә килгәнсең. Татарларның бай мирасы булып, һаман алга таба үсәсең. Бүген дә син, туган телем, чәчәк атып, алга барасың. Бабайлардан изге бүләк булып, олы мирас булып калгансың. Тик хәзерге көндә күреп була гаҗәеп күп төрле кешене. Үз илләрен, үз телләрен сатып, башка телгә күчкән кешене. Күреп була шундый кешеләрне, изге телне мыскыл итә-итә, урыс сүзен көйләп, урыс көен сөйләп, мин татар дип матур гомер итә. Арабызда безнең элек булган Алиш, Җәлил, Сибгат абыйлар. Алар тел өчен дип, милләтебез диеп, гомерләрен кызганмаганнар. Менә шундый шәхесләрдән үрнәк алып, телебезне онытып бетермик, бергә-бергә телебезнең матурлыгын таныш-белешләргә җиткерик. Туган телем минем, иркә гөлем, Киләчәгең безнең кулларда. Син яшәрсең әле озак итеп, Тел дип торган кеше булганда. Телебезне саклыйк, яклыйк, дуслар, Бабайларның данын онытмыйк. Шушы матур, тыныч дөньяларда Бергә-бергә матур дус торыйк. Командасы түгәрәк өстәл артында фикер алыша. Җан исәп 2021 булып узды. Татарлар халык санын алуга ничек әзерләнгән? Милли үзаңны ничек күтәрергә? Татар санын югалтмас өчен нишләргә? Татар татар булып калсын өчен ниләр кылырга кирәк? Сорауларга милләтнең тугры уллары һәм кызлары җавап биреп карый. Мин җаным-тәнем белән татар икәнемне беләм. Башкортстан татары булсам да, татар булуымны аңлыйм. Моның өчен махсус нәрсәдер эшләргә, чаралар күрергә кирәктер дип тә уйламыйм. Һәр кеше үзе сизәдер инде аны. Кайбер яшьләр татармы ул, башкортмы, кем булса да үз килеп чыгышыннан ояла. Менә бу, бүгенге көннең иң куркыныч проблемасы. Яшь буын русча сөйләшә. Хәзер бала чактан инглизчә дә өйрәтәләр әле. Татар авылында үскән, милли тәрбия алган, татарча сөйләшә торган кешедә мондый уй беркайчан да булмаячак. Ул үзенең булуы белән горурланачак, үзеннән соң татар буыны калдырачак. Димәк, бүгенге көндә милли тәрбиягә, татарлыкка тагын да күбрәк игътибар бирергә кирәк. 100 елдан соң татар халкы әлбәттә булачак, бик бай һәм укымышлы халык булачак. Халкыбызның якты киләчәгенә ышанып калам. Татар милләтен саклап калу өчен нишләргә кирәк? Татар милләтен саклау өчен татар телен өйрәнергә кирәк. Татар теле булмыйча татар милләте дә булмый. Милли горурлыкны булдыру бер көндә генә эшләнә торган эш түгел. Аны тәрбияләү өчен аны тәрбияләү өчен кешенең үз нәселенең, авылының тарихын аңлатырга кирәк. Үзеңнең әти-әни, телең, милләтең алдында да бурычны җаваплылыкны тоя белү мөһим. Шул чагында телебез дә, милләтебез дә сакланачак. Татарларны төркемнәргә бүлү дөресме? Татарларны төрле төркемнәргә бүлергә, аеруга мин каршы. Дөрес түгел бу, Әстерхан. Себер татарлары дип бүлүнең халыкны таркату булып чыга. Мишәр булса да, Әстерхан татарлары булса да, алар татарлар. Руслар бүленми бит. Татар дөньясын үстерү халык санын алганда гына булырга тиешме? Минемчә, бу җан исәптән җан исәпкә хәтле генә башкарылырга тиеш түгел. Без, халык санын алу җиткәч, бераз селкенеп алабыз да, аннары тынычланабыз кебек тоела. Гомумән, татар дөньясы турында шулай әйтүем. Җан исәп алдыннан без халыкка аңлату эше алып барырга тиеш. Син үзеңнең язмышыңны, тарихны белергә тиеш дип әйтү бик мөһим. Тел, мәдәниятны пропагандалау кирәк әйберме? Беренче чиратта кеше үзендә милли горурлык хисен тоярга тиеш. Галимнәр, массакүләм мәгълүмат чараларының төп максаты, шушы горурлык хисен тәрбияләү. Горурлык, тәкәбберлек башкаларны санга сукмау дигән сүз түгел. Ул, үз-үзеңне тану, тарихың, тамырларың, телең, мәдәниятеңне белү, алар белән горурлану дигән сүз. кирәк ул татар теле? Мондый сорау туган икән, димәк, без бик нык соңга калганбыз. Дөньяда иң-иң матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда иң-иң матур тел, ул минем туган телем. Туган сүземдә сөйләшеп, яшим мин туган илдә. Туган ил диясне дә әйтәм мин туган телдә. Нинди таныш, моңлы көй бу, Тукай җыры Туган тел. Бер дә истән чыкмый торган халык көе Туган тел. Иң матур тел, туган тел, әткәм-әнкәм сөйләп торган тел. Адаштырмас маягыбыз мирас, юлда юлдаш туган телебез. Туган телне, җырны сөйсәк кенә. Матур булыр алгы көнебез. Тел, ул байлык. Милләт белән бергә туа, бергә үлә. Юк, безнең язмыш бу, мәңгелеккә, җиргә килә, дип шагыйрь никадәр тирән фикер җиткерә үзебезгә. Милләтебезне милләт итеп, халкыбызны халык итеп саклаган, илебезне ил буларак тотып торган нигез ташларының берсе, туган телебез. Тел, фикер көзге менә ул. Туган телдә сәнгатьле сөйләм үсеше, милләтнең, халыкның күңел байлыгы. Туган тел милли тел ярдәмендә сүз сәнгате, әдәби әсәрләр, халык авыз иҗаты, җырлар аша көзгедәге кебек ачык күренә. Тел коммуникатив һәм эстетик функцияләргә ия. Буыннан буынга күчеп килгән, ана сөте белән күчеп килгән һәм киләчәктә дә күчәчәк кыйммәтле мирас ул туган телебез. Юкка гына әйтмиләр бит, телсез халык үзе дә була алмый, халыксыз тел дә юк. Шунлыктан, телгә мәхәббәт бер үк вакытта илгә дә, халыкка да мәхәббәт дигән сүз. Шуңа күрә туган илебезне саклыйк, яратыйк. Тарих серенә төшәргә омтылган борау кебек, хәлсезләнеп башын ия, авыр бер сорау кебек. Кем гаепле? Кайчан? Нигә манарабыз авышкан? Урын санаганда әллә корычысы ялгышкан? Узганнарга тарта моны тансык азан тавышы. Янтайганмы күпме еллар иманлы нуры юкка. Барсына да шаһит бит ул. Хыянәт, Тугрылыкка, бердәмлектә, татулыкта башкадан калыштыкмы? Манара белән бергәләп үзебез авыштыкмы? Иелдекме, бөгелдекме миһербансыз алыштан? Омтылабыз төзәтергә тарихыбыз авышкан. Шаһитләрнең кан яшьләре өстебезгә яумасмы? Манарабыз турыланыр, милләт үзе аумасмы? Казан капкаларының ябык булуы, Бөек Русьның көнчыгышка таба юлында киртә булып тора. Әгәр Бөек Русь шул капкаларны җимереп ташласа, казнага алтын-көмеш елга булып агылыр иде. Дәүләтнең дан-шөһрәте артыр иде. Лек, Сашка! Бире кил. Бөек государь Иван Васильевич, тыңлыйм. Казаннан нинди хәбәр бар? Нык торалар. Казан көчле. Казанда җил иссә дә бер яктан Кырым, икенче яктан Нугай гаскәрләре белән килеп баса. Сафа Гәрәй улын Үтәмеш Гәрәйне Кырым якласа, Сөембикә өчен атасы Нугай морзасы сүзен әйтергә әзер. Алай димә, Казаннан куылган холоп. Алар да бер-берсен сатарга әзер. Менә күрерсең, без бөкмәс тимер булмас. Безнең төп максатыбыз Казан. Сөңгеләребезне шул якка борырга вакыт. Государь, Казанда Сөембикәнең абруе зур. Казанлылар соңгы сулышын да ханбикәсе өчен бирергә әзер. Без моны бик яхшы беләбез, Алексей Федорович. Әмма шуны исеңдә тот. Аларның да үз куллары белән безгә тоттырырдай морзалары бар, бәкләре бар. Әллә исеңә төшердеңме? Һәрвакыттагыча сез хаклы, бөек государь. Тугры этебез Шаһгалине куллану бик урынлы булыр иде. Ашаган ипинең хакын түләр вакыт җитте. Рус дәүләтенең үсүенә киртә булып торган Казан көлгә әйләнә. Казан тиз вакытта кулга алына. Аның Сөембикәсе белән Үтәмеш-Гәрәй Мәскәүгә китерелергә тиеш. Зирәклек алдында баш иям, бөек государь. Алар җиңде. Безнең кулдан кылыч төште. Миңа сирәге әзерләнде бөер. Алып китә алар мине түгел, халкым, китә алар синең шөһрәтеңне төеп. Хуш, бәхетсез халкым, мин калдырам сине, алларыңда торган мең афәтле килеш, киләчәксез килеш мин калдырам сине. Йөзең канлы килеш, җәрәхәтле килеш. Утлы күзләр атып яна горур кала. Ялантауда кешни яралы яу аты. Безнең бәхетләрне әрдәнәләп өеп, безнең данны алар шул учакка атты. Соңгы өметләр дә беттемени янып? Кайнап бетте Казан. Җиңүчегә табын. Ташланмадым текә биек манарадан. Калды манарада халкым. Синең даның. Калам нигезенә эт күмелгән шәһәр. Көмеш җырым булап, алтын җырым иде. Инде мәңгелеккә саубуллашкан чакта ханым түгел, кызың гафу сорый иде. Кичерә күр, халкым. Сау гына бул, халкым. Бәхетең дә бетте, тәхетең дә китте. Хагың нахакларын чорлар үзе әйтер. Күк гөмбәзен кичеп безнең уклар үтте. Чорлар үткәч, күккә карап искә төшер. Ук эзләре анда җем-җем җемелдәшер. Горурлыгы. Дустым, тамырларың кайдалыгын беләсеңме? Тарихыңны барлый-барлый, киләчәккә киләсеңме? Йөрәгеңнең тибешендә халкың белән горурлыкмы? Туган җирем, милләтем дип, сакта син нык торырлыкмы? Горур Чулман буйларында, туган ягым, Чистаем! Һәр сукмакка тарих сеңгән, андый җир бармы тагын? Юкә тауларга тоташа нык минем тамырларым. Унҗиденче унҗиденче йөзәрдә үк нигез салган бабаларым. Шәһәр статусы биргән Екатерина Икенче, Чистаем озын юл узган бу көннәргә җиткәнче. Сәүдәгәрләр каласы ул, базарлар гөрләп торган, зурлык белән Казаннан соң Чистай икенче булган. Өч улымны очар кош итеп, Мин очырдым иркен далага. Әйтегезче, зинһар, үз итеп, Кайгы белән сулган анага. Кайда йөри минем улларым? Ана күңеле тели белергә. Кайда инде язмыш юлларын? Җиңүгәме, әллә үлемгә? Көн ягыннан очып күгәрчен килеп керде ана йортына. Син, күгәрчен, беләм, күрәсең, Салма мине сагыш утына. Сөйлә дөресен, кайда зур улым, Дөньядагы бәгърем, күз нурым? Кайгысына ана, кырында. Катып калды ана, дәшми. Ярсып чыкты кайнар яшьләре. Кайгысыннан өлгән улының көмеш төсле булды чәчләре. Улымны очар кош итеп, мин очырдым ерак далага. Әйтегезче, зинһар, үз итеп, кайгы белән сулган анага. Кайта алмады өйгә зур улым, сугышып үлде бәгърем, күз нурым. Уртанчысы бәлки исәндер, җил аңардан миңа исәдер. Җил уйнаклап тәрәз төбендә нидер әйткән төсле кылынды. Әйтче, җилкәй, йөргән җиреңдә күрмәдеңме минем улымны? Кайгы сиңа, ана, уртанчы улың үлде сугыш кырында. Соңгы йөрәк тибеше тынганчы алмас кылычы булды кулында. Аудан таеп кошына парчаланган йөрәк түзмәде, елый-елый улы сагышыннан сукырайды аның күзләре. Өч улымны очар кош итеп, мин очырдым иркен далага. Әйтегезче, зинһар, үз итеп! Илем-йортым олуг иде, олуг иде, киң иде. Идел вә Чулман буйлары гөлбакчага тиң иде. Дусларым табын түрендә ашадылар ашымны. Дусларым ялган дус булган, ашадылар башымны. Кара төндә кара елан уралды билләремә. Җиде башлы аждаһалар ябырылды иңнәремә. Идел буйлап китеп бардым, агымга каршы якка. Казаным күренерме дип, каерылып карыйм артка. Идел төбенә чәчелде ахак гәрәбәләрем. Дошман аягы астында канлы дәрәҗәләрем. Ауды микән, исән микән алсу кызыл манарам? Алсу кызыл манарамны күрә алмам яңадан. Газиз улым Үтәмешне кулдан тартып алдылар. Тәре тагып, чукындырып, кара күргә салдылар. Газиз баламнан аерылгач, ялгыз калдым тилмереп. Халкымның канын коялар, ил-йортымны җимереп. Җәлил, татар халыкның горурлыгы, йөз аклыгы һәм намусы. Болай гына да түгел, Муса Җәлил исеме бүген татар халыкның рухи батырлыгын һәм күңел аклыгын белдерүче символ булып та яши. Аның шигырьләрендә ил язмышы үз язмышы белән аерылгысыз булып үрелеп бара. Муса Җәлил кебек шагыйрьне тудырган халык бөек ул, дип язды Күңел. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Чыннан да шулай, Җәлил җыры, Җәлил тормышы җыр булып мәңге яңгырар. Николай Тихонов. Муса Җәлил зур шагыйрь генә түгел, ә бәлки көчле рухлы батыр да. Ул минем өчен күп сынаулар һәм үлем каршында гражданлык һәм язучылык батырлыгы күрсәткән кешеләрнең бер үрнәге. Константин Симонов. Фашистларның йөзенә төкерә алдың, көрәш тынмас алар бетмичә, зур бәрелештә җиңдең, илеңә, дустыңа да хыянәт итмичә. Соңгы үпкә, Муса Җәлил. Эчем тулы каргыш, үпкә белән китәм инде җирнең өстеннән. Мескен әни мине юкка гына күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына хәтер имезеп, бишек җыры җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт, каргыш булып чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче, дөнья, синең газабыңа түзмәдемме, хәлем җиткәнче? Түзмәдемме, иксез-чиксез сабрым яшем белән агып беткәнче? Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнчә суда йөзде, суда җебенде. Ә мин менә соңгы сулышымда да чылата алмыйм кипкән иренемне. Мин күрмәдем дуслык. Дус урынына богау кысты минем кулымнан. Кояш, ул да үләр минутымда мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм дидем, ярый. Дип кайгырдым. Үлеп үлсәмче дип кызымны анам кабере туган туфрагыма куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды? Ник кан юды йоклар урынымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдым. Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, Мәҗнүн гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вәхши этләреңнән талаттың. Аерып мине анам ватанымнан кай җирләргә китереп ташладың. Еласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммый яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, үләм инде читтә тилмереп. Яшем барсын сиңа. Туган җирем, сөйгән авылым, бигрәк якын күңелгә. Ай илләрдә яшәсәм дә, оныта алмам гомергә. Хуш алып синнән сәламәтлек, ак җилләре Нинди киңәш аңа телеграм баганасы кебек җегеткә? Уе булса да, яше, киңәш табышсыз. Йә, җарар, җарар, бир киңәшләреңне, бир! И, улым, син безнең бердәнберебез, көтеп алганыбыз. Җибәрмәс идем дә бит, укыйм дисең. Әйе, хәзер заманасы шундый, укый торган. Сакла үзеңне. Шәһәр, авыл түгел ул. Үзебез дә күпме шунда йөреп, тәки рәтен белгәнебез юк. Рольләрне башкардылар бабай Азат Аскаров, Света попросила меня, вот, в принципе, она мне... Хорошо, потому что Света меня попросила. Минеке бүгенге эштә. Инде, ну, сездә бит инде беренче. Хәерле көн барчагызда, килгән кунаклар, хуҗалар. Бүгенге бәйрәм шундый матур булды, шундый күңелле булды. Һәм нәтиҗәләре дә бик күңелле. Сез монда килгәнсез икән, димәк, сез инде җиңүчеләр. Шулай бит? Һәм монда килгән һәр команда бик зур тырышлык белән әзерләнгән һәм инде кабаттан татар телен, әдәбиятны, мәдәниятне кабатлап чыкканнар. Һәм укытучылары, җитәкчеләре белән бергә ныклап әзерләнгәннәр. Афәрин! Һәм инде сорауларга җавап биргәндә дә, чыгышлар ясаганда да без бик рәхәтләнеп тыңладык, безгә бик тә ошады. Монда оештыручыларга бик зур рәхмәтне әйтәсем килә һәм алга таба да булачак чараларда барыгыз да рәхәтләнеп, бик теләп катнашырсыз дип өметләнеп калам. Беренчедән, бу чараны оештыручыларга, бу җылы, матур бинаның хуҗаларына, аның җитәкчесе Эльвира Шариповнага рәхмәт әйтәсем килә. Эльмира Гафурьяновна, сезнең командага рәхмәт әйтәсем килә. Чынлап та кешеләр белән аралашып, һәрберсен, бөтен республиканың балаларын монда җыеп, бер урында без аларны күрдек, алар безне күрделәр дигәндәй, бик күңелле булды. Эльвира Шариповна бүген иртә белән әйтте, бүген бәйрәм дип. Чынлап та, бүгенге бәйге бәйге төсле булмады, бәйрәм рухында барды. Күзләрегез җанды, кызыксынуыгыз күренде. Менә бит инде бүген менә ниләр тиз барды бит инде, какой-то менә заминкалар булмады, нинди тоткарлыклар булмады. Чөнки һәрберегез бу елны әзерләнеп килдегез. Ул сезнең үзегездә дә күренде, ул менә бәйгенең барышында да күренде. Бик күңелле инде узган ел кайбер балаларны күрергә, яңа кешеләрне күрергә. Молодцы. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә җитәкчеләренә, татар теле укытучыларыбызга. Чөнки һәрбер бала белән эшләве күренә. Шул эшне туктатмагыз, зинһар, мин инде менә театр режиссеры буларак әйтәм инде, чөнки киләчәктә бу безнең буын, бу безнең театрга караса инде бу безнең тамашачыбыз, бу безнең бәлки кайчандыр киләчәктә артистларыбыз да булыр. Например, мәсәлән, инде менә Әтнә хуҗалыгының бит инде күпме Рамил Фазлыев Әтнә хуҗалыгын бетергән режиссер, Илнур Закиров минем курсташ, Әтнә хуҗалыгы техникум бетергән артист, Камал театры артисты. Һәрберегез үзегезне күрсәттегез, кайбер белмәгән җирләрне киләсе елга инде тартырсыз, өйрәнерсез, тагын да әзерләнеп килерсез. Ә бу елны бәйрәм белән мин сезне котлыйм һәм инде барыгызга да, барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген бәйрәм чынлап та безнең сизелмичә дә узып китте. Бик нык әзерләнеп килгәнсез. Әтнәнеке менә безнең бу егетебез хәзер икенче ел рәттән килә инде. Үзе студент, үзе шагыйрь, үзе артист. Кемнеккә укый торгандыр ул? Кемнеккә укыйсыз сез? Бухгалтер. Бухгалтерга. Җырлап кына, шигырь сөйләп кенә, акча бирмичә чыгарып җибәрә торган бухгалтер була бу җайлап кына. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Татар укытучылары, әзерләп алып килгәнсез. Алардан да ныграк сез борчылып утырдыгыз, сез тырышып утырдыгыз. Рәхмәт әйтәсе килә тагын сезнең җитәкчеләрегезгә, сезне оештырып, җыештырып җибәргән өчен. Бүгенге бәйрәм инде ул чынлап та күңел, чын күңелдән сөенеп утырдык. Безнең туган телебез югалмаячак. Шундый матур итеп сөйләшәсез, сөйлисез. Әле үзебезнең көнлек сөйләмдә кулланмый торган никадәр матур сүзләрне белдек тагын бер тапкыр. Киләчәктә дә шушындый матур бәйрәмнәрдә, матур залларда очрашырга язсын. Бөтенегезгә дә, бөтенебезгә дә исәнлек-саулык, Укытучылар, татар теле укытучылары хәзер әзрәк киң сулап куйгандыр инде. Берара алар теге әзрәк борчылыбрак йөргәннәр иде, татар теле юкка чыга дип. Хәзер аңладыгыз инде, татар теле бервакытта да юкка чыкмый. Татар теленең, татарларның тарихы бай, киләчәге зур. Депутатлар арасында үзебезнең татар депутатлары, татар телен яклый торган депутатлар бүгенге көндә көннән-көн күбәя. Борчылган идек Туфан Миңнуллин киткәннән соң кем яклар микән дип. Аның урынына безнең кешеләребез булып тора, килеп тора. Яшь буын арасында үсеп килә шундый. Сезнең үзегезнең шигырь булды бит ул, әйме? Шуның кадәр матур иттереп, шуның кадәр озын иттереп, мәгънәле итеп язган, мәгънәле итеп җиренә җиткереп, ниле, бер җылынып, бер суынып утыра торган итеп шигырь укыдыгыз. Киләчәктә дә сезгә укуларыгызны бетереп, диплом алып, алган диплом белән тукталып калмыйча, киләчәктә тормышта үз юлыгызны табып, ә инде ул бүгенге көндә безнең куаныч, укытучыларның, җитәкчеләрнең, студентларның, безнең чыгарылыш укучыларының үз урыннарын табып, яңадан үзләре укыган уку йортына килеп, укытучылар белән сөйләшүе, аралашуы зур бәхет, безгә зур ниндидер бер үсендерү булып торачак. Уңышлар сезгә, киләчәктә дә очрашырга язсын. Бәйрәм белән барыгызны! Туган телнең камиллеген саклау Татарстан Республик номинациясе белән Татарстан Республикасы урта һөнәри белем бирү оешмалары студентлары арасында уздырылган Киләчәккә йөз тотып әдәби тарих республика бәйгесендә җиңгән Алабуга политехник көллияте Чулман командасы командасына бирелә әлеге диплом. Рәхим итеп кабул итегез. Җитәкчеләре Мухаммадиева һәм Романова. Команда белән тулысынча чыгыгыз, җитәкчеләрне шулай ук сәхнәгә көтәбез. Икенче номинация Милли рухны саклау дип атала. Ашыкмыйк, безнең инде бүләкләр катнашучыларга да. Бүген бәйрәм булгач, без бүләкләрсез кайтып китмибез. Шуңа күрә катнашучылар да истәлекле бүләкләр белән кайтып китәләр. Валерия, тапшыра әле. Һәрбер катнашучыга, һәрбер катнашучыга истәлекле техникумнар. Һәрбер катнашучыга шушындый Минзәлә авыл истәлекле хуҗалыгы бүләк. техникумыннан. Рәхмәт. Җитәкчеләр дә бүген бүләксез кайтып китмиләр. Валерия, руководитель. Рәхмәт. Икенче номинация Милли рухны саклау дип атала. Аны Чистай күп профильле көллияте командасы Без булдырабыз дип аталган командага тапшырабыз. Җитәкчесе Юлдашева һәм Хасанова. Алдагы номинация Татар әдәбияты өлкәсендә уңышлар дип атала. Әлеге диплом белән Түбән Кама педагогика көллияте бүләкләнә. Җитәкчесе Галимова һәм Матвеев. Тагын бер номинация Татар мәдәни сәнгатен үстерү дип атала. Әлеге диплом белән Казан төзелеш архитектура һәм шәһәр төзелеше көллияте бүләкләнә. Команданың исеме Ман егетләре. Җитәкчесе Алиева. Өченче дәрәҗә диплом белән безнең ничек уйлыйсыз, кем бүләкләнә? Яр Чаллы педагогия көллияте. Шулай ук акчалата бүләк. Рәхмәт сезгә һәм җитәкчегә. Икенче дәрәҗә диплом Бөгелмә машина төзелеше техникумына бирелә. Татар яшьләре командасы. Җитәкчесе Бубеков. Рәхмәт, егетләр. Һәм ниһаять, беренче урын. Безне барыбызны да сөендергән, үзенең татар теле, әдәбияты өлкәсендәге белемнәре белән һәм дә сәхнәдәге чыгышлары белән, менә үзенең үзе язган шигыре белән сөендергән һәм күп итеп балалар җыйган бу безнең Габдулла Тукай исемендәге Әтнә авыл хуҗалыгы техникумы. Без Тукай оныклары дип атала. Җитәкчесе, җитәкчеләре Насырова һәм Шакир. Җитәкчеләрнең калуын һәм яңадан соң үзләренең подписларын куюын сорыйсым килә. Ярыймы? Онытмагыз. Әтнә, Бөгелмә, Яр Чаллы. Һәм инде күрәбез, безнең хуҗаларыбыз да бик тырышып әзерләнгән. Монда сәхнәне генә һәм кирәкле бүләкләрне генә түгел, ә командалар да ныклап әзерләнгән. Һәм алар да конкурстан тыш беренче дәрәҗә диплом белән бүләкләнә. Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумы. Сөембикә лаеклары. Җитәкчесе Андреева һәм Шәйхаттарова. Командалар, һәркайсыгызга да бик зур рәхмәт. Молодцы, булдырдыгыз. Димәк, татар теле үлмәячәк, яшәячәк. Рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Хөрмәтле Саерханов Дамир Мөдәррис улы, Татарстан Республикасы һөнәри белем белем учреждениеләрендә белем алучы студентлар арасында уздырылган Киләчәккә йөз тотып республикакүләм әдәби-тарихи бәйгесендә катнашучыларны бәяләү өлкәсендә керткән хезмәтегез өчен тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Киләчәктә халкыбызның телен, мәдәниятен, рухи байлыгын саклап калу өлкәсендә уртак хезмәттәшлек дәвам итүенә ышаныч белдерәбез. Һәр эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Шулай ук рәхмәт, шулай ук рәхмәт хаты белән бүләкләнә Зәйнуллина Алмазия Белус кызы. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт хаты белән бүләкләнә хөрмәтле Хәйруллина Илгизә Мөхәббәт кызы.